Николаевка районы Зур Чүрекле авылында яшәүче Халимә Хәйретдин кызы Аюповага 22 ноябрьдә 60 яшь тула. Шул форсаттан матур юбилее белән кызлары Раилә, кияве Динар, Юлия, кияве Раил, Илдар һәм Ләйсән, Амина, Камил, кода-кодагылары һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Ноябрь айы җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем. Ул бит мине тудырган. Миңа яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Мин тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни беркайчан да кызганмый үзенең көчен. Ул 60 ел бит инде нурлы якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек, бик яратабыз аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, без сине кочаклап, бәйрәм белән котлыйбыз. Синең яхшылыкларыңны без беркайчан онытмыйбыз. Синең тавышыңны ишетми торамыйбыз бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әнием дип дәшәбез. Бүген сөекле кешебезнең матур юбилее. Кызганычка каршы 20 ел бергә гомер кичергән җан юлдашым, әткәебез Рамазан Ильяс улы янәшәбездә булып, бу тантанаңда шатлана алмый. Инде 12 ел ялгыз канат кагасың. Ләкин бала оныкларыңа күңелеңдәге авырлыгыңны бер генә дә күрсәтмисең. Сабыр кылып, алга атларга тырышасың. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып, ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Әни, бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар. Чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда балам, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Әниебез безне, балаларын бик ярата, тигез күрә. Ярый әле әниебез янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йолдызлы якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димәдең, һәр вакыт хезмәт куйдың. Балачак, шук чак диләр. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әниебез барысы өчен дә, зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде әниебез. Кулыбыздан килсә иң бәхетле кеше итәр идек сине әнием. Тылсым көчләренә ия булсак, басар идек җанның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеңә салмас идек кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идек, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй, баш иябез синең алдыңда. Хөрмәтле Халимә Хәйретдиновна, юбилеегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Алдында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме